Milli duygularına uyan. Bizim Tatar meşgeleri. Sen kim Tatarca? Bir söyle şunu. Tatarlar yok. Tatarlıklı satın. Zeybette umtulu. Biz Tatar halkı. Tatar devletin yavadan kul halinde kalmıyor. Devleti bulmayan millet. Tatar yazmaları. Tatar yazmaları. Бүгіннәрдә татар дөньясының күренекле җәмәгать шәклесе Гали Аккыш 90 яшьлек юбилей уңайыннан тәбрикләүләр кабул итә. Татарстанның Төркиядәге тулы вәкаләтле вәкиле Анкара каласындагы Казан төрекләре җәмгыяте бинасында махсус кичәдә оештырырга җыена. Рушания Алтай хәбәр итүенчә, анда Төркиядә яшәүче милләттәшләребезнең дә катнашуы көтелә. Мәгълүм булганча, Гали Аккыш гаясе Сакиның юлын дәвам иттерүчеләрдән. Ул һаман татар төрек халыкларының язмышын кайгырта, саулыгы мактанырлык булмаса да, кулыннан каләмен төшермәй, кыйммәтле вә кискен фикерләрен яш буынга җиткерергә тырыша. Ярдәмчесе журналист Сагыт Хәйри тарафыннан оештырылган милли максат интернет сәхифәсендә Гали Аккышның әлеге язмалары даими рәвештә басыла. Оле Путинды Польшада, Германияда эшәнне калып барган яшәгән, Катария туып үскән, хәзер менә бүген генә Төркиядә эшәнне калып бара. 90 яшына карамастан бүген көндә хәтта интернет аша, интернетне кулланырга тырыша, үзен фикерләрен җиткерергә тырыша халыкка, милләткә һаман. Менә аның кебек булырга иде. Исемдә калганнар Гали аганың әлеге исемдә үз каләме белән язылган китабы да дөнья күргән, ул татар һәм төрек телләрендә нәшер ителгән. Яшәсен татарлар! Татар халкының танылган улы Гайз Исхакыйның юлын дәвам итерүчеләрнең берсе, Бөтендөнья татарлар лигасының мактаулы рәисе Гали Аккыш 90 яшьлек юбилеен уздырды. Анкараның Казан мәдәнияте җәмгыяте бинасында кичә булды. Татарстанның Төркиядәге тулы вәкиле Ради Гыймәтдинов Татарстан президенты Минтимер Шәймиевнең Гали Аккышка җибәргән котлавын тапшырды. Тәбрикләүләр шактый күп яңгыраган. Гали ага безнең белән булган телефон элемтәсендә шатлыклы мизгелләр кичерүен яшермәде һәм сезгә аның фикерләрен дә җиткерәбез. Türkiye'den, Çirkinur'dan selamlar. 90 yaş tuğu vay bilen gelirken yuvada yanının duruşta aşka buluğun kürdüm ve konak buldum. Yaş buğunda dünyasın hem dilegin bu idealden sayfırmışa kıyamette kadar devam ediyoruz direkt olalım. Bütün Tatar halkına, kaldı bulsun Tatar dünyasına şenlik, kim bakır, hem zor oluşturmasına kalam. Allah'a emanet buluruz. Милли туйгуларына уяз. Безнең татар мәктәбе. Сез ким татарча? Сөйлә шул. Татарлар юк. Татарлыклы сатын. Зибәткә омтулу. Татар халкы. Татар дәүләтен явадан кул хәлендә калдыра. Дәүләте булмаган милләт. Татар язмалары. Татар язмалары.